Исемесіз Душанбе 22 апрель яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люцианат Фольны таныштырам. Бүген безнең программада. Татарстанда аномаль эсселек. Язгы шилле койшынга кадәр дәвам итәчәк. Безнең материалда. Хәрби техника парады, бәйрәм концерты, салют. Сугышта катнашканнар бүгенге көндә 179 Казан буенча. Казанда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 79 еллыгына әзерлек башланды. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Татарстанның мусульман хоккей командасы халыкара турнирдан медальләр яулап кайтты. Командабыз мусульманнардан җыелган команда. Шундый нәтиҗәгә ирешү безнең өчен зур бәхет. Мусульманнар арасындагы хоккей гадәти ярыштан нәрсәсе белән аерыла? Булар хакында Илдар Сафиуллин белеште. Татарстанда температура янәдән рекорд куя. Бүген көндез Казанда 27 градус иссе булды. Метео күзәтүләр буенча 22 апрельдә мондый шилле 29 ел буе теркәлмәгән, ә менә 1995 елда температура 25 градус булган. Бүгенгесе быелгы язның икенче рекорды. Җомга көнне һава 25 градуска кадәр җылынып, 51 ел үзгәрмәгән күрсәткеч яңарды. Бүген төнлә һәм иртән республикада яшенле яңгырлар явып бетте. Киләсе тәүлектә дә шундый һава торышы көтелә. Иртәгә көндез яшенле яңгыр явып, урыны белән 28 градуска кадәр кыздырачак. Чаршамбы температура бераз төшәчәк, 20 градус җылы көтелә. Татарстанда аномаль эсселек урнашу сәбәпле 18 апрельдән 23-нә кадәр кисәтү игълан ителгән иде. Үзбәкстан белән хезмәттәшлекне арттыру мөмкинлеге зур һәм без моны югары бәялибез. Ташкентта Инопром Үзәк Азия халыкара күргәзмәсе уза, һәм анда бездән Татарстан Рәисе җитәкчелегендәге делегация катнаша. Узган ел ике арадагы товар әйләнеше 27% арткан. Соңгы ярты елда Үзбәкстан президентының Казанга 2 тапкыр килүе дә яңа проектлар үсешенә тәргеш бирде. Моңарча Черчик, Джизак технопарклары уңышлы эшли иде. Хәзер Бухара, Наваида яңа сәнәгать парклары төзүмәкчеләр. Планнар турында Гөлназ Сәйфетдинова күзәтүендә. Здесь можно очень серьезно развернуться. Ни один квадратный метр не продавайте пока никому. Должен выполнить все условия, наладить производство. Сәфәр Бухара өлкәсендә төзеләчәк махсус сәнәгать паркы мәйданы белән танышудан башланды. Ул быелның февралендә Үзбәкстан президенты карары белән булдырылган. Узган ел Татарстанга килгән Шәүкәт Мирзияев бездәге махсус икътисади зоналар эшчәнлеге белән танышты. Кызыксынды, бу өлкәдә республика белән хезмәттәшлек итү буенча меморандум имзаланган иде. Рөстәм Миңнехановны 1000 гектар мәйданда урнашачак әлеге паркның планы белән таныштырдылар. Республика рәисе төзелеш барышында ук резидентлар җәлеп итәргә киңәш итте. Вы не на земле должны зарабатывать, вы должны зарабатывать на производстве, на технологии. А вот то, что здесь летная полоса... 2 километра. Да. Вообще шикарная. Бухара өлкәсе хакиме Батыр Зарипов бу проектка игътибар өчен рәхмәтен җиткерә. Барлык киңәш тәкъдимнәрне исәпкә алачакбыз ди. Өлкә хакиме белән очрашу вакытында булачак җитештерү мәйданнары, кадрлар әзерләү, аларны торак белән тәэмин итү мәсьәләләренә тукталдылар. Обязательно сразу сделать Бухара политех. Третье, значит, решить вопрос по жилью, там, общежитие или еще, потому что рабочая сила должна быть где-то. Вот это вопросы очень важны, пока мы этого не будем понимать, мы не будем понимать. Но и сразу надеяться только на государство нельзя, надо привлекать инвесторов, чтобы они вкладывали в производство. Монысы Наваи шәһәрендәге икътисади зонада урнашкан алюминий эшләнмәләр заводы. Елына 40 000 тонна продукция ясап чыгаралар. Рөстәм Миңнеханов җитештерү барышы белән таныша, әзер эшләнмәләрнең кая җибәрелүе белән кызыксына. Шушында ук кабельләр җитештерү заводында да булды. Уважаемый Рустам Нургалиевич, позвольте выразить вам благодарность. Наваи өлкәсе табигый байлыклары сәнәгате һәм авыл хуҗалыгы белән дан тота. Соңгы вакытта хезмәттәшлектә яңа проектларга өстенлек бирелә. Хәзер Татарстан төп игътибарны Наваидагы икътисади зонада индустриаль парк булдыруга юнәлтә. Я вижу, насколько глава государства ставит в приоритете индустриализацию Узбекистана. И, конечно, вы, как один из индустриальных центров Узбекистана, здесь должны быть лидером, локомотивом.
Высокий темп роста экономики, промышленности. Сездә икътисад җитештерү, сәүдә үсештә халыкның яшәү шартлары яхшыра. Булар барысы да Татарстанның Россиядәге иң алдынгы төбәкләрнең берсе булуы турында сөйли. Россия-Үзбәкстан хезмәттәшлеге кысаларында Татарстан белән мөнәсәбәтләр үрнәк булып тора. Самым образцом, примером узбекско-российских межрегиональных отношений. Сәфәрнең төп вакыйгасы Ташкентта. Монда Иннопром халыкара күргәзмәсе уза. Анда машина төзелеше, металлургия, энергетика, химия сәнәгать өлкәсендә эшләүче 35 илдән 700 компания катнаша. Татарстан оешмаларда үз продукциясын тәкъдим итә. Эйдес, КМПО, Таткабель, вертолет заводы, Нәфис, Химград кебек дистәләгән компания. Ансат полностью сейчас в этом году они заказ делают, на следующий год уже. Мы впервые на Иннопроме. Без Иннопромда беренче мәртәбә катнашабыз. Үзбәкстанда сәнәгать паркын булдыруда булышырга җыенабыз. Хезмәттәшлек турында килешү имзаланды. Башта 200 эш урыны булдырылачак. Үзбәкстан бюджетын тулыландыру өчен дә бу мөһим проект. Пленар утырышта Рөстәм Миңнеханов чыгыш ясады. Ул Үзбәкстанның аерым төбәкләре белән тыгыз элемтәләр урнашу, сәүдә-икътисади күрсәткечләрнең үсешенә китерде ди. Узган ел Татарстан һәм Үзбәкстан арасындагы товар әйләнеше 27% артып, 370 миллион долларга җиткән. Мы высоко ценим возможность расширения взаимодействия с Узбекистаном в рамках дружественных отношений наших стран. И, конечно, особая заслуга в этом наших глав государств Владимира Путина и Шавката Мироновича Мирзиёева. Сегодня мы активно работаем, взаимодействуем с партнерами из Узбекистана. Это в первую очередь в области экономики и инвестиций, но не только, и в области культуры, спорта. Рөстәм Миңнеханов Үзбәкстан премьер-министры Абдулла Арипов белән дә очрашты. Сүз уртак проектлар турында бара. С теплотой вспоминаем визит. Узган ел Казанга баруыбызны әле дә җылы итеп искә алабыз. Алабуга икътисади зонасында булып, андагы тәҗрибә белән дә таныштык. Хезмәттәшлекне югары бәялибез. Сез проектларны әзерләүдә үзегез башлап йөрисез. Моңа рәхмәтлебез. Һәр проектка шәхсән игътибар өчен Республика рәисе Шәүкәт Мирзиёевка рәхмәт сүзләрен җиткерергә сорады. Шавкат Миронович во всех вопросах. Человек, который все время генерирует какие-то идеи, и есть его поручение по участию в нашем создании вот этих площадок. Иннопром мәйданында Рөстәм Миңнеханов Төркиянең сәүдә министры урынбасары Мәхмүд Гүрҗан белән очрашты. Әлеге ел безнең республиканың төп хезмәттәшләренең берсе. Узган ел товар әйләнеше 2,5 артып, 2,9 миллиард долларга җиткән. Төркия компанияләренең безнең республикага инвестицияләре дә шул күләмдә. Рөстәм Миңнеханов Төркия җитәкчелегенә проектларга һәр яклап ярдәм өчен рәхмәтен җиткерде. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Бу ялларда Оренбург өлкәсенең су баскан Махран авыл җирлегендә эшләгән Татарстан коткаручылары Оренбург шәһәренә килде. 52 кешедән торган зур бригада узган атна дәвамында Илек районы халкына ярдәм иткән иде. Безнең төркем бу өлкәгә республика рәисе Рөстәм Миңнеханов карары белән җибәрелде. Хәзер биредә су биеклеге 906 см, яллардан бирле үзгәрешсез тора. Сокмар елгасы 2 см күтәрелгән, Уралда киресенчә кимүгә таба бара. Өлкәдәге 12300 торакны, 14 райондагы 20 меңләп дачаны су басу куркынычы бар. 16 ел менә бүгенге көндә коткаручы булып эшлим. Шушы дәвр ичендә менә без мондый шит өлкәгә әйтергә кирәк беренче тапкыр чыктык. Коткаручы Марат Әхмәтвәлиев Саба районыннан Татарстанда да язгы ташу чорында су баса, тик мондый дәрәҗәдәгесен күргән юк иде ди. Монда килгәч безнең коткаручылар башта Илек районында дамбы иеше, ул район үзәген судан саклап кала. Хәзер Махран авылында кизү торалар. 3 метрга хәтлек тирәнлектә сулар бар. Шуңа күрә бик бу куркыныч, котышкыч хәлендә монда яшәгән халык өчен бик авыр, чөнки монда халык яшәгән ömür буе үзенең малын, байлыгын туплаган һәм инде бер мизгелдә алар шушы бүтән байлыкларын юк итү, югалту дәрәҗәсендә торалар. 25 тулды менә сулар ишек алга тулды бөтенләй. Махран җирлегенә 3 авыл, Махран, Яман һәм Студионы керә. Безнең егетләр бу атнада Наилә Чехерникованың хәлен белеп чыкты. Жаман килде менә су, жаман итеп килде. Курыктык бөтәне бездә. Ну безне предупреждательләр алдан нитләр инде были все на готове без. Бөтәне бездә готовить итеп тордык инде. Мөхәммәд Галиевлар да узган атнада эвакуацияләнгән. Татарстан коткаручылары Хуҗабикәне көймәгә утыртып бүген йортын карарга алып кайтты. Ул киткәнче мебель техниканы диванга күтәреп куйган, әмма песине тота алмаганнар. Егетләр аны табып алып чыктылар. Уже я не царапаюсь, да?
Безнекеләр эшләгән бер атнада алар 72 хайванны алып чыккан. Эт, песи, кәҗә, сарык, дуңгызлар. Күбесен куып, кайберләрен көймәгә тиеп. Безнең төркем монда үз җиһазлары һәм техникасы белән барган. Бу яктан алар иң яхшы җиһазландырылган отрядларның берсе. Шуңа күрә мөстәкыйль эшлиләр. Безнең мобиль отряд составына 55 кеше керә. 10 автомобиль, 5 көймә, 10 мотопомпа һәм башка кирәк материаллар, инструментлар. Хочу сказать огромное спасибо нашим спасателям. Безнең коткаручыларга рәхмәт. Хәзер бездә аларны үзебезнеке дип саныйбыз. Алар килүгә тынычлыклары, осталыклары белән үк җәлеп иттеләр. Урра дип каршы алдык. Моңа кадәр шәхсән үзем тәүлек әйләнәсе кизү тора идем. Алар килгәч җиңеләйде, гел хәбәр итеп торалар. Безнең егетләр авыл мәктәбе спорт залында яши. Күршедә генә Самарадан килгән хезмәттәшләре. Аларның яшәү шартлары эвакуацияләнгән кешеләрнеке кебек үк. Ризыкны да монда әзерлиләр. Үзләре һәм авыл кешеләре ярдәм итә. Оренбург өлкәсе Илек районыннан Рания Абдрахманова, Фирүзә Әбсәләмова, Ринат Әбсәләмов. Яңа гасыр каналы. Су басудан зыян күрүчеләргә модди ярдәмне хәзер QR-код аша күчерергә мөмкин. Булышырга теләгән һәр кемгә Бөтендөнья татар конгрессының милли шурасы шундый уңайлы ысул тәкъдим итә. Шулай ук юридик затлар өчен махсус счет эшли. Аның реквизитлары экранда күрсәтелгән. Конгресста әйтүләренчә, җыелган акчаны су басудан зыян күргән Оренбург халкына гына түгел, Төмән, Курган өлкәләрендә яшәүчеләргә дә җибәрәчәкләр. Бүгеннән Татарстанда янгынга каршы махсус режим кертелде. 12 майга кадәр республикада учак ягу, көнкүреш калдыкларын, кыры үләне яндыру тыела. Шулай ук бу чорда авылларда, бакча һәм балалар лагерьларында ачык һавада ризык әзерләргә ярамый. Казанда апрельдә 15-нче тапкыр күп чүп-чар һәм кыры үлән янган. Мондый хәлләрнең күбесе Яңа Савин, Киров һәм Мәскәү районнарында теркәлә. Хәзер коткаручылар рейдлар үткәрәчәк. Янгын куркынычсызлык кагыйдәләре үтәләме, шуны тикшерәләр. Физик затларга штраф 20 000 сумга кадәр, вазифаи затларга 60 000 сумга җитә. Атна ахырына кадәр Әлмәт районының барлык авыл җирлекләре янындагы полосаларны сөреп чыгачаклар. Бүген Тимур Нигъманов шундый күрсәтмә бирде. Ул коткаручыларга янгынга каршы эшчәнлекне күчәйтергә, су алу чыганакларын карап торырга кушты. Мондый кызу көннәрдә кыры үлән һәм агачлар бик тиз янып китәргә мөмкин. Якын арада янгын гидрантларын тикшерә башлаячаклар. Түбән Камада кырган үлән януның беренче чирагы теркәлде. Кичә ут 1 гектар җирне камап алган. Бүген мэриядә узган киңәшмәдә янгын белән бәйле вазгыять киеренке дип белгеләп үттеләр. Узган ел Түбән Кама районы кырларында 190 тапкыр ут чыккан, 1 кеше үлгән. Район башлыгы Рамил Муллин барлык җир участокларын барлап үтәргә кирәк ди. Бу районны янгыннан саклау һәм шәхси биләмә хуҗаларын кисәтү өчен мөһим. Мы получаем замечание от МЧС республики. Бездә һәр җир кишәрлегенең хуҗасы бар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Түбән Камада янгын чыгу куркынычы зур дип кисәтү ясый. Әмма мин җәза алган бер җир хуҗасын да күргәнем юк. Башка алар кырларындагы янгыннарны сүндермәячәкбез. Янса яна, бу безнең эш түгел. Поля собственников тушить их не будем. Сгорят, это не наша проблема. Түбән Камада җыллык сезонында төгәлләнде. Беренче чиратта күп фатирлы йортлар, оннары социаль учреждениеләргә җылы бирүне туктаталар. Бүгеннән шулай ук Яршалыда 1500 күп фатирлы йортка җылы бирмиләр. Бу вакытта Автокаланың эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Илья Зуев сөйләде. Җыелышта әйтүләренчә, Яршалыдагы торак компанияләрнең Татэнерго җәмгыятенә җылылык өчен 79 миллион сум бурычы бар. Шәһәр башлыгы Наил Мәгдиев коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләсеннәр өчен идарәче компанияләргә халык белән активрак эшләргә кушты. Республика халкы краннардан аккан суны эчәргә курка, аны пластик савытларда сатып алуны кулай күрәләр. Кешеләрне чиста су белән тәэмин итү буенча республика программасы әлеге мәсьәләне хәл итә алырмы? Бу хакта Реальное время интернет газетасын укый аласыз. Бүген Дәүләт Советы рәисе бердәм Россия партиясының төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин алдан тавыш бирүдә катнашачак яшьләр белән очрашты. 200 кеше гариза биргән булса, шуларның 40 яшь гвардия әгъзалары. Фәрит Мөхәммәтшин сөйләвенчә, яшь гвардиячеләр төрле дәүләт органнары өчен кадрлар әзерләүгә зур өлеш кертә. Татарстандагы 7600 муниципаль депутатның 10% шушы хәрәкәткә керә. Фәрит Мөхәммәтшин бүген аларга актив булулары өчен рәхмәт белдерде. Уверен, что вне зависимости от результатов предварительного голосования, а в итоговый список кандидатов в депутаты, понятно, все не войдут, каждый из вас продолжит работу на местах,
своих городах и районах. Вы сможете проявить свои силы на предстоящих выборах представительных органов местного самоуправления в 2025 году, на выборах в Государственную Думу в 2026 году. Череда избирательных кампаний ежегодно. Быйыл бейік жеңінің 79 жылығын белгілеп өтешекбіз. Қозандағына 130 уақиға уздырылашақ. Ветеранларны үйіне барып құтлау, жеңу парады, митинглар, концерт, көргезмелер. Бәйрем программасы турында бүгін Қозан мэрисында озған кеңешмеде сөйлештілер. Бош қалада 3230 ветеран яши, 72-сі Бейкотан соғышында қатнашушылар. Быйыл үлемсіз полк акциясы уздырылмай. Бұл именлікні соқлау мақсатынан қабыл етілген қарар. 9 майның Бошқаладағы түп оқиғалары Рания Абдрахманова күзетуінде. Күн девамында төп вакыйгалар менә шушында Казанның 1000 еллык мәйданында булачак. Иртәнге уннан мәйдан буйлап Казан гарнизоны гаскәрләре һәм хәрби тарихи техника узуы көтелә. Парадта шулай ук хәрбиләр үзләре дә, курсантлар, студентлар, кадетлар, суворовчылар, яшь армиячеләр барлыгы 2500-дән артык кеше катнашу планлаштырыла. Мейданнан легендар Т-34, ИС-3 танклары, Су-100 үзгерешле артиллерия техникасы, бронетранспортерлар, Катюша һәм башка хәрби машиналар узачак. Ветеран йорты янындагы парад акциясе барышында 8 майда Бөек Ватан сугышы каһарманнарын алар яшәгән йортлар янына барып котлаячаклар. 3230 ветеран қалды, бұл енді тыл ветеранлары да, инвалидлар да, әлбетте енді соғышта қатнашқандар бүгінгі күнде 179 Қазан бойынша. Статистика өзгәріп тұра, әлі узған ел ғана біз енді бүтіней башқа санларыны әйткән едік. Быйыл җиңү көне уңайыннан Казанның һәр районында җиңү вальсы флешмобы оештырыла. Ветераннар яши торган йортлар каршында агит бригадалар концерт куячак. 1 майда Казан хезмәт даны шәһәре стелласына чәчәкләр салалар. 8 майда Камалышта калган Ленинград халкына багышлап митинг уздырыла. Җиңү тәрәзәләре акциясе кысаларында фатир йорт тәрәзәләрен җиңү тематикасында бизәргә киңәш ителә. Казан Россия күләмендә үткәрелүче хәтер бакчасы һәм җиңү диктанты акцияләренә дә кушыла. Очень важно использовать. Яшь буынга чын тарихны аңлату, балаларны ватан пәрвәрлек рухында тәрбияләү өчен барлык мөмкинлекләрне файдаланырга кирәк. Без җитәкчеләр үз җирлегебездә яши торган һәр ветеранны шәхсән беләбез. Иң мөһиме аларга җиңү көнендә генә игътибар белдерү түгел, һәр вакытта кайгырту. Җиңү паркының үз парады бирегә килүчеләр алдында Казан мәктәпләренең хукук саклау отрядлары һәм яшь армиячеләре рәт-рәт булып төзелеп узачак. Шулай ук биредә җиңү фанфарлары балалар фестиваленең гала концерты көтелә. Гомумән алганда көн дәвамында җиңү паркында һәр төрле уен һәм күңел ачу чаралары оештырыла. 9 майда җиңү паркында, Архангел һәм Орша зиратларында, шулай ук тыл хезмәтчәннәренә, әниләр һәм тол хатыннар, совет солдаты һәйкәлләренә чәчәкләр салачаклар. Көндезге һәм кичке бәйрәм чараларында Россиянең халык артисты Дмитрий Певцов чыгышы көтелә. Быелгы тантаналарда барлык иминлек чаралары көчәйтелә. Бәйрәм көненең кичке программасы шулай ук 1000 еллык мәйданында сәгать 6-да башлана. Анда сәнгать осталары, җырчылар, Казан хоры чыгыш ясар дип көтелә. Бөек җиңү көне кичке 10-да бәйрәм салюты белән тәмамланачак. Аны карау өчен иң уңайлы урыннарның берсе менә шушында Казан гаилә үзәге янында. Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Җиңү көне алдыннан мошенниклар банк карталарынан акча урлауның яңа ысулын уйлап тапкан. Алар ялган сайты булдырып ветераннарга һәм аларның гаиләләренә өстәмә түләү вәгъдә итә. Шанычлырак булсын өчен Россия сыйфат системасының логотипын урнаштырганнар. Әлеге оешмада бу эшкә катнашыбыз юк дип белдерәләр. Кыргалдарлар 9 майга 50-дән алып 300 мең сумга кадәр акча бирергә ышандыра. Әмма реестрга эләгү өчен реквизитларны кертергә кирәк икән. Тик моны эшләгән кешенең банк картасыннан мошенниклар файдалана алачак. Димәк, ышанырга ярамый. Казан водоканалы оешмасында җитәкчелек алышында генераль директор итеп Казэнерго җәмгыяте башлыгы Рөстәм Габдулхаков билгеләнде. Водоканал белән 15 ел идарә иткән Андрей Егоров дәүләт советының соңгы сессиясында торак сәясәте комитеты рәисе итеп билгеләнгән иде. Ул эшләгән елларда башкаланың коммуналь челтәрләре һәм инфраструктурасы яңарды, диде Казан мэры. Иделдәге су алу җайланмасы төзекләндерелде. Зареченда юынтык су сорты станциясе төзелде. Водоканал хуҗалыгы цифрлашты. Илсур Метшин Андрей Егоровка Казан өчен башкарылган хезмәтен бәяләп күкрәк билгесе тапшырды.
Не ухожу далеко в соседнее здание. Мин ерак китмим, күрше бинага гына. Әле бергәләп бик күп нәрсәләр эшләрбез. Шәһәр халкының тормышы сыйфатлы булсын өчен башкарасы хезмәтләр күп. Кешегә файдалы булган законнар кабул итү өчен яңа мөмкинлекләр ачыла. Принимать те законы, которые нужны для наших граждан, для города Казани. Узган елларда Казан урамнары, парклары һәм ишек ауларыннан 9000 кубометр чүп чарҗыганнар. Шәһәрне чистартырга 28 меңнән артык кеше чыга. Өмә вакытында законсыз 13 чүплек табылган. Рус география җәмгыяте дайверлары Комсомольская күле төбен чистарткан, җыелган чүпне оралап түгәләр. Бу шимбә 27 апрельдә республика күләмендәге өмә узачак. Татарстанның хоккейчы мөселманнары халыкара турнирдан көмеш медаль яулап кайтты. Аларны Казан аэропортында каршы алдылар. Ярыш Ашхабадта үтә. Анда Түркменстан, Иран, Бахрейн, Үзбәкстан, Белоруссия, Казахстан, Төркия һәм Россиядан командалар катнашкан. Татарстан данын Орхис Казан командасы яклады. Орхис ислам илләрендә хоккейны үстерү оешмасы дигәнне аңлата. Бездә ул узган ел оешкан иде. Җиңүчеләрне Илдар Сафиуллин каршы алды. Халыкара дәрәҗәдәге зур ярыштан көмеш медаль яулап кайтулары булса да, үзләрен каршы алучы җанатарлар янына тыйнак кына килеп чыгалар. Мөселманнарга хас булган күркәм сыйфат бу. Татарстан мөфти Камил хәзрәт Самигуллин җитәкчелегендәге Орхис Казан командасы Ашхабадта узган халыкара хоккей турнирында чыгыш ясады. Алар финалда әлеге шәһәр уенчыларына гына оттырып көмеш медальләр белән бүләкләнде. Бу чемпионлыкка тиң ди катнашучылар. Аллаһ шөкер, минем фикерем буенча без җиңдек, көмеш булса да, чөнки безнең командабыз мөселманнардан җыелган команда. Шундый нәтиҗәгә ирешү безнең өчен зур бәхет. Иншалла без 11 майга хәзер әзерләнеп торырбыз. Чөнки зур дөнья күләмендә зур чемпионат булырга тиеш Казанда. Хоккей турнирының максаты мөселман илләре арасында дустана мөнәсәбәтләрне ныгыту, спортны киң җәелдерү. Ашхабадтагы ярыш 15 апрельдә башланган иде. 10 команда катнашты. Түркменстан, Иран, Бахрейн, Үзбәкстан, Казахстан, Кыргызстан, Беларусь Республикасы, Россия һәм Төркия командалары чыгыш ясады. Монда күпләр өчен хоккей аеруча тансык. Финал уенына 10 мең җанатар җыелган һәм Казан коллективына да көч-куәт биреп торганнар. Для них, я говорю, хоккей это спорт номер один. Андагы тамашачылар өчен хоккей ул мөһим спорт төрем. Бик кызыксыналар. Трибуналарда ак барс киемендәге җанатарларда күп идем. Бер карасаң, бу бит мавыгучылар турниры гына. Безне бик җылы кабул иттеләр. Зур ярышка әзерләнү өчен ураза вакытында Татнефть-аренада күнегүләр үткәргәннәр. Буздагы уен тәртибе шул ук. Ә менә оештыру ягыннан мөселманнар арасындагы турнирның үзенчәлекләре дә бар. Намаз вакытлары игътибар ителә. Җомга намазына барсада коллектив рәвешендә барырга тәэсир ителә инде. Урнаштыру мәсьәләсендә, ашау мәсьәләсендә килгән вакытта хәләл ашаулар булдыруда, гостиницаларда, кунакханәләрдә урнаштырылган вакытында намазлыклар бирелә, тиешле урында кая кыйбла бар икәнлекләре барса да шулай күрсәтелә. Орхис Казан командасы узган ел оешкан иде. Камил хәзрәт Самигуллин әлеге коллективка күнегүләр үткәрергә һәм Ашхабадтагы ярышка барырга Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов белән Татнефть җәмгыяте генераль директоры Наил Маганов ярдәм итте ди. Мөселманнар арасында беренче халыкара хоккей турниры былтыр Казанда үткән иде. Май аенда әлеге спорт төреннән мавыгучылар тагын башкалабызга җыелып көч сынашачак. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Беларусь Республикасы күп еллар дәвамында Татарстанның төп партнерларының берсе булып тора. 20 ел дәвамында сәнәгать һәм сәүдә өлкәсендә элемтәләр җәелдерелә. Соңгы елларда багланышлар тагын да ныгый. Без моңа ничек ирешәбез? Республикаларны тагын нинди проектлар бәйли? Бу сорауларга җавапны ТНВда Динә Газалиеваның Татарстан Today Открытый мир тапшыруын карап белә аласыз. Хәзер Татарстан белән Беларусь арасында товар әйләнеше миллиардлар белән исәпләнә. Рөстәм Миңнеханов белән Александр Лукашенко киләчәккә нинди бурычлар билгеләп эшләргә килеште. Минскиның истәлекле урыннары, белорусларның милли ризыклары, танылган шәхесләрнең фикере Татарстан Today'ның яңа чыгарылышында. Ул бүген кичке 10:10 минутта эфирга чыгачак. Тапшырыбыз ахырында Яшел Үзән районынан килгән кадрлар тәкъдим итәбез. Биредәге күлгә 60лап аккыш төшкән. Биоресурслар дәүләт комитеты белгечләре аларның 30га якын парын санаган. Бу мәгърур кышлар безнең якка 10 мең чакрым юл үтеп кайта. Гадәттә зур күлләр тирәсендә оя кырып бала чыгаралар. Бүгенгә шундый яңалыклар иде. Рекламадан соң һава торышы турында мәгълүматны Радис Гарипов җиткерер. Мин сезнең белән сау булышам.
Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Внедорожники премиум-класса Exit в Канавто. Преимущество на Exit TXL до 1 130 000 рублей. В апреле сигнализация в подарок. Пройдите тест-драйв в Exit-центре Канавто. От болезней и вредителей картофель защитит. Препарат надежный под названием «Клубнещит». Шок-цена! Всего 149 рублей за 400 миллилитров мицеллярной воды «Эвелин». Весь апрель во всех магазинах улыбка радуги. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Эксид. Желаете большего? Достигайте лучшего. В апреле премиальные внедорожники Эксид с преимуществом до 1 380 000 рублей. Подробности в Эксид-центре РРТ 207 2080. Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Запомни, если аптека, то Фармленд. Здесь ассортимент большой. И цены нормальные, и скидки постоянно. У меня в голове не укладывается. И для головы сейчас купим. А вот видишь, покупать в аптеках Фармленд просто и выгодно. А от моей заразы что-нибудь есть? Я все слышу. Хорошая, говорю, аптека Фармленд. На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» легендарному трактору вторую жизнь. ЖК «Новый свет» от Акбарсдом. Квартиры с патио и террасами от 18 000 рублей в месяц. Акбарсдом, дом там, где мы. Госпрограмма на автомобиле «Лада» продлена. Новые автомобили «Лада» в апреле по госпрограмме с выгодой до 500 000 рублей. Зимняя резина в подарок. Если «Лада», то Канавто. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Киләсе тәүлектә Татарстанда температура фоны югары булып калачак. Хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү апрель аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча Орша, Кукмара һәм Балтачта алмашынучан болытлы, явым-төшемсез. Көндез температура 24-26, төнлә 12 градус җылы. Буа, Тәтеш һәм Чүпрәледә аязучан болытлы, урыны белән бераз яңгыр явачак. Көндез температура 24 градустан 26 градуска кадәр. Төнлә 12 градустан 14 градуска кадәр җылы. Чиста Ширмешән һәм Нурлатта алмашынучан болытлы, явым-төшемсез, көндез температура 26-28, төнлә 13-14 градус җылы. Яршаллы, Сарман һәм Әгерҗедә аязучан болытлы, урыны белән яңгыр. Көндез 24-28, төнлә 12-13 градус 0-дан югарырак. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулы шәһәрләрендә температура көндез 27-28, төнлә 13-14 градус җылы. Монда да аязучан болытлы, явым-төшемсез. Җәйге һава торышы республиканың туристик шәһәрләрендә дә фаразлана. Зиядә температура көндез 25 градус, төнлә 13 градус җылы. Аязучан болытлы, явым-төшемсез булачак. Болгарда көндез 22 градус җылы, төнлә 12 градус тирәсе. Монда да алмашынучан болытлы, яңгыр көтелми. Алабугада температура плюс 25 градус тәшкил итәчәк. Аязучан болытлы, явым-төшемсез була. Төнлә 12 градус җылы. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә.
С 19 по 27 апреля в клинике «Варикоза нет». Прием хирурга-флеболога под контролем УЗИ всего 690 рублей. Звоните 212 20 10. 2024 елның 19 апреленнен 27-сіне қадар варикоза нет клиникасында УЗИ ярдәмендә хирург-флеболог тикшеруі не бары 690 сумға. Казан Достоевский урамы 40 йорт, телефон 8-843 212 2010. Татарстан башқаласында да бик жылы яуым түшімсіз. Күндіз температура 26 градусқа жетем. Түнле 14 градус. Атмосфера басымы нормадан біраз юғарырақ 757 мм жел, түнья күнбатыштан секундына 5 метрға қадар. Дымлылық 35%, жернің магнит қырытыныш. Әліге шулар сіздің білен студияда Рәдис Ғарипов едім. Сәлемет болығыз, атмаларығыз оңышлы болсын.